Елдагы хәрби җыен әзерлек турында рапорт бирүдән башланды. Егетләрне мәгариф идарәсе җитәкчесе сәламләде һәм уңышлар теләде. Хәрби җыеннарның бүгенге вазгыятьтә аеруча мөһим икәнлеген район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бәдретдинова да ассызыклады. Хәрби патриотик тәрбия зур игътибар бирелә. Безнең район мәктәпләренә дә һәм безнең балаларыбыз да, 10нчы класс егетләре, алар инде менә бүгенге көннән шушы полевой сборларга җыелдылар. Бу безнең егетләргә без нәрсә телибез инде? Мәктәптә бу юнәлештә эш алып барыла һәм менә алган белемнәрен тагы шу 5 көн эчендә ныгытып һәм тагы нидер яңа күнекмәләр алып, балалар хәрби патриотик әзерлеккә күпмедер нигез салганып, менә шушында ук мәктәп скамьясында тәрбияләнсеннәр. Җыенда катнашучы укучылар бу чарада ел дәвамында өйрәнгәннәрен кабатлыйлар, яңа күнекмәләр алалар, үзләрен алдагы тормышка әзерлиләр. Хәрби патриотикны развивать инде менә бөтенебездә дә шулай ук ел дәвамында инде бездә күпчелек программалар реализоваться ителә, шул час маршировки дигән, яки анда шул сахницалар. Ana şulara hazırlanaydık. Hem indi şuluk маршировка, пневматика нату, физические упражнениялар. Шуларны развивайту, hem indi шушындый сборларда үзеңнең способностьларны нидә булсам, ну үзеңә вызов бергән сыман инде. Менә шушына җырып чыга аламмы, йөгереп чыга аламмы дип шунда инде. Итак, вот наконец начались долгожданные ежегодные сборы 10 классах. На этих сборах мы закрепляем то, чему мы учились на протяжении нескольких лет. Час маршировки, зорница. Я всегда участвовал на таких мероприятиях. И вот на этих сборах я докажу самому себе то, чему я научился, и покажу всем, что я смог. Маршировка, автоматны, аның магазинын сүтеп җыю, физик әзерлек күнекмәләре, спорт чаралары барысы да план нигезендә башкарыла. Активно катнашалар. Сәламәтлекләре күпчелек сәламәтлекләре әйбәт. Спортивный егетләр дә бар аларында. Бүгенге көндә ватанны сакларга достойный балаларны тәрбияләргә элементарный әйберләр, автомат җыю, патрон набивать итүләр, физический тәрбияләр. Шул безнең задача, шул достойный солдатларны әзерләргә. Укучыларга үзләрен чын хәрбиләрчә тотарга бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Җыенны оештыруга районның ДАСАФ комитеты җаваплы. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.